белгәнлек ярыша. Ук ату буенча конкурс Сибай мәктәп-интернатында узды. Был осраклы түгел, чөнки мәгариф учреждениеһында 6 ел дәвамында ук ату түңәрәге эшләп килә. Күптән түгел белем усагы карамагында Ирәндек укучылары клубы ла асылган. Унда балалар да өлкән буын вәкилләре лә зур теләк менән шөгыльләнә. Борынғы башкорттардан чисто яна ошо. Ук ату буенча ярыш алдыннан тарихка байкау яһала. Башкорт халкы борын-борындан мәргәнлеге менән дан тоткан, биленнән ук янын төшермәгән. Башкортстандың мәгариф алдынгыһы Сибай гимназия-интернатының физик тәрбия укытучысы Хөрмәт Таһиров ошо юлларда хаклау, яшь буынга тапшыру максатын куяла инде. Ул үзе уктан ату буенча кала, республика конкурстары еңүчеһе. Балалар бик тә тырышып йөриләр, ошо төштән һуң гел балалар ошонда булалар инде. Мондай клубты төзегәнгә без шатбыз. Ук, яндар, нимә кәрәк безнең интернат алып биреп тора Аллага шөкер. Шулай, ошонда балаларны үстереп, республика сарып, даже Россия киләмендә алып йөрергә дип уем бар инде. Шул уйларыбыз Алла юрга насип булган, теләкләребез кабул булган. Ук атырга балалар да, өлкәннәр дә теләп өйрәнә. Түңәрәктә шөгыльләнүчеләр фикеренчә, был шөгыль кәүдәне тура тоторга, максатка өлгәшергә өйрәтә. Хатта күрү һәләте лә яхшыра. Иң мөһиме, был спорт төрө кешеләр рухи ныклык тәрбияләй. Бұл клубка йөрергә яратабыз, чөнки бында безне төзләп атырга өйрәтәләр һәм безне иң һәйбәт мәргән укучыһы укыта. Хурмат Зубаирович. Мне нравится ходить на стрельбу, потому что мы здесь учимся стрелять из лука, и здесь, в принципе, весело. Ук ату түңәрәге Сибай гимназия-интернатында хәзер 6нчы ел уңышлы эшләп килә. Тәүдә шөгыльләнүчеләр бәләкәй генә бүлмәне биләһә, хәзер улар карамагына иркен язандырылган зал тапшырылган. Күптән түгел бында Ирәндек укучылары клубы ла эш башлаган. Белем усагы җитәкчелеге фикеренчә, укучыларның яраткан шөгылен куәтләү яңа биеклекләргә этәрү шарт. Моңа тиклем ул бәләкәй генә мөеш генә спортсында үзе эшләп, шунда гына балалардан ук атып өйрәнә. Хәзер менә Аллага шөкер, яй буе бергә эшләп, безнең коллектив егетләре менән ата-әниләрен ярдәме менән менә ошондай тир үзебезгә эшләп алдык. Монда балалар белән Ирәндек укучылары дигән клуб хәзер оештырып килеп атырга мөмкинлек бар бөтә балалардан, бөтә класслардан. Ирәндек укучылары ярышлар оештырып кына калмай, ук ян яһау нескәлектәре менән дә таныша. Җитәкчеләре Хөрмәт Таһиров әйтүенчә, бердән балалар вакытын файдалы узгара. Икенчедән, яшь буын халкыбызның борынгы шөгылен үзләштерә һәм аны тергезүгә үз өлешен индерә. Буындар күсәгилешлеге тап ошондай саралардан үрелә инде. Рәмзия Кәримова, Руслан Көмешколов, Яңалыктар, Сибай.